Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Ил көннәребезгә тынычлык һәм иминлек теләп тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүгенге чыгарылышта. Шәхесләр сәхифәсендә филология фәннәре кандидаты Гүзәл Төхбәтова. Яшерен батырын түгел бит. Әгәр хатын-кыз, минем уемча инде, бер генә якка кереп китсә, яисә эшкә, яисә гаиләгә, ул барыбер үзеннән канәгать була алмастыр дип уйлыйм. Нур халык театры семберлеләргә яңа премьерасын тәкъдим итте. Менә мин бу коллективны һәрбер спектакль көтеп алабыз. Аларның уйнаганда үзең кереп уйнаган кебек уйныйсың. Шулкадәр яхшы уйныйлар артистларыбыз безнең. Әсәкәй районы Иске Мөэмин авылы мәдәният йорты эшчәнлеге. 9 ел эшләгән дәвердә без балалар белән, хәзер ул балалар үсеп инде зур кешеләр булдылар, кем театрда эшләй, чыгып киттеләр, ел саен катнашабыз Алтын көздә. Казанда Әпипә Бөтенроссия үзешчән коллективларының татар халык биюе телевизион бәйгесе узды. Безнең өчен бәйрәм булды монда килүе, үзе килеп ял итүе, без балалар белән җыелып килдек, без вообще в шоке. Шул чаклы шатбыз, ул балалар бик шат вообще. Рәхмәт зур итеп оештыручыларга. Ул Габдулла Тукай әдәби музее директоры, хезмәтенә җаны тәне белән бирелгән. Сүзебез Гүзәл Фәрдин кызы Төхвәтова турында. Моңа өстәп әле ул Казан федераль университеты филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының гомуми тел белеме һәм тюркология кафедрасында өлкән укытучы да. Аеруча 20 йөз башы татар әдәбияты кызыксындыра аны. 50-дән артык фәнни популяр басмалар авторы. Төбәкара һәм халыкара конференцияләрдә дә катнаша. Бүгенге шәхесләр сәхифәсендә әлеге тырыш ханым филология фәннәре кандидаты Гүзәл Төхвәтова. Бүгенге шәхесебез Тукай дөньясына, бөек шагыйребезнең иҗатына бар күңеле белән гашыйк. Һәм кайсы гына темага сөйләшә башласак та, ахыр чиктә сүзебез Габдулла Тукайга кереп китә. Габдулла Тукай музеена 2011 елны килдем. Монда өлкән фәнни хезмәткәр булып килдем инде. Ул вакытта фәннәр кандидаты исеменә диссертация ятлаган вакытым иде. Чыннан да миңа Тукай иҗаты шул чор бик кызык булып тоелды. Һәм эшкә килгәндә мин әле Тукай музееның шулай мөдире булырмын, бу биналарга ремонт ясарбыз, яңа экспозицияләр төзү бәхетенә ирешермен дип уйламаган идем чыннан да. 2017-18 елларда музейда шундый мәшәкатьле дә, күңелле дә төзекләндерү эшләре була. Яңа экспозиция куела. Ул электрон форматта да була. Музейда без төп нигездә 4 төрле эш белән шөгыльләнәбез. Әгәр шулай гомумиләштереп әйтсәк инде, ул беренчесе экспонатлар туплау, аларны саклау, өйрәнү һәм инде халыкка җиткерү. Менә халыкка җиткерү өлеше ул әлбәттә кешегә күренә торган эшләрнең берсе. Әйтик инде без катламының өсте булса, экспозициядә менә шул яңа экспозиция төзү дә менә шул өлешләргә керә. Хәзер кичәне ачырга рөхсәт итегез. Концертлар, музей бәйрәмнәре, экскурсиянең төрле форматлары. Гүзәл Төхвәтова җитәкчелегендә музейда төрле чаралар уздырыла. Бик күп фәнни эш алып барыла. Казан федераль университет, Тарих институты, Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре белән эшлиләр. Фәнни эш ул инде минем иң яраткан, йөрәгемә май булып ята торган эшләрнең берсе. Чыннан да Габдулла Тукай иҗаты ул аны өйрәнү актуальлеген бер кайчан да югалтмый. Ачылмаган бик күп моментлар бар. Монда әлбәттә инде төрле факторлар моңа комачаулый, комачаулаган дип әйтсәк тә була. Мәсәлән, Тукайның документлары бик әз билгеле бүгенге көндә. Шәхси ядкәрләре дә берничә генә калган. Әлбәттә, аның әйтәмештер сәбәпләре бар инде, ни өчен шулай. Менә безнең коллективта 15ләп кеше, һәркем белән дә ул уртак тел табып, һәркемгә индивидуаль дип әйтергә якын килеп, һәрберсе белән аерым-аерым сөйләшеп, бер-берсенә серләрен чишмичә, менә шулай иттереп, ничектер алар белән бөтенесе белән уртак тел табып, бик рәхәтләнеп эшлибез, Аллага шөкер. Без бик канәгать директорыбыздан. Фән ягыннан да бик шундый белемле, акыллы, эзләнүчән. Кыска гына вакыт эчендә ул бик күп дәрәҗәләргә иреште. Музейны ничек яратмыйсың инде? Ул бит эшне менә әйтәм ич, алмаштырып торырга да мөмкинлек бирә музей эшчәнлеге. Фәнни эш белән шөгыльләнәсең, аннан чыгып экскурсия уздырасың, аннан соң төрле персонаж киемнәре киеп, Тукай геройлары булып, сикерә-сикерә музей бәйрәмнәре уздырасың нәни балалар өчен һәм аларның Күзләре янганны күреп, аларга үзеңнең бирә кызыксындыра алуыңны сизеп, тагын да канатланып китәсең. Сабыр, тыныч кына үз дигәненә ирешә ул. Үзе Буа районы Кайбыч авылыннан. Әтисен бөтенләй хәтерләми. Үзен әнисенең иркә кызы булып үсүен әйтә. Менә без гел бергә идек инде. Әни белән гел без бергә үстек. Ул мине авылда яшәгәч Казанга инде, ул бит инде зур инде бала белән сәяхәт дип. Ульян шәһәрләренә шулай сәяхәтләргә алып чыга иде, китаплар алып кайта иде. Ул безнең өйдә китапларның күплеге, алар хисапсыз. Мәктәптә белем алганда ук фәнни олимпиадаларда катнаша, укуын көмеш медаль белән тәмамлый. Аннан башкалага килеп Казан университетында укый. Гүзәл Казан дәүләт университетының татар филологиясе тарихы факультетында татар теле, әдәбияты, төрек теле төркемендә укыды. Димәк, ул татар телен, әдәбиятны һәм төрек телен бик яхшы белә. Гүзәл укыган вакытында иң яхшы студентларның берсе иде. Ул төркемнең старостасы иде. Бишлегә генә укып, университетны кызыл дипломга тәмамлады. Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институтының аспирантурасында да укый. Шунысы кызык, фән дөньясына ул Габдулла Тукай аша түгел, ә аның чордашы, җәмәгать эшлеклесе, шагыйрь, прозаик, тәрҗемәче Габделгазиз Монасыповны өйрәнеп керә. Зөфәр Рәмиев җитәкчелегендә диссертация яклый һәм язмыш аны Тукай әдәби музеена китерә. Кечкенә вакытта, әлбәттә, инде яшь кызлар, ул вакытта без төрле һөнәрләрне үзебездә сынап карыйсы килгәндер дип уйлыйм инде. Мин үземне белгәндә сатучы булырга дип тә хыялландым. Ә иң күп очракта инде мин укытучы булам дип уйлый идем. Һәм чыннан да минем беренче һөнәрем ул укытучы. Казан университетында укыганда ук мин мәктәптә, Казан мәктәпләрендә укытучы булып эшли идем. Татар теле һәм әдәбияты укыттым. Ул миңа шундый ошый әлеге күренеш, балалар белән эшләү. Менә хәзер дә ул вакытларны шундый бер җылылык белән искә алам. Гүзәл Төхвәтова хәзер дә мөгаллимлек эшен ташламый. Ул Казан федераль университетында белем бирә. Гүзәл безнең кафедрада филология, мәдәниятара багланышлар институтының гомуми тел белеме тюркология кафедрасында укытучы булып эшли. Чакырылган укытучы, эш бирүче, димәк, работодатель дәрәҗәсендә. Ул көнчыгыш әдәбияты дәресләре, лингвокультурология дәресләре алып бара. Студентлар Гүзәлне бик яраталар, чөнки яратмаска мөмкин түгел. Гүзәлдәге белем, Гүзәлдәге, мәсәлән, Тукай турында мәгълүмат, минемчә, бүгенге көндә Татарстанда сирәк кеше дә бардыр. 20 йөз башы татар әдәбияты темасына төбәкара, халыкара конференцияләрдә катнаша, фәнни популяр мәкаләләр яза. Безнең эш сәгате белән генә чикләнә торган эш түгел бит. Ул эш өйгә дә кайта, һәрвакыт уйланып та йөрелә ул. Белмим, миңа ул менә рәхәтлек бирә. Һәм иң мөһиме, менә өйдә эшләргә миңа мөмкинлек бар. Минем кызыксынуымны аңлыйлар. Яшерен батырын түгел бит. Әгәр хатын-кыз, минем уемча инде, бер генә якка кереп китсә, яисә эшкә, яисә гаиләгә, ул барыбер үзеннән канәгать була алмастыр дип уйлыйм. Хатын-кыз барыбер яратып һәм яратылып яшәргә тели. Ул шул ук вакытта инде эштә дә сизелә. Минем гаиләмә бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки алар минем шул кызыксынуымны һәр вакытта үстереп торалар. Гүзәл Төхвәтованың олы улына 18 яшь, ул Казан федераль университеты студенты. Кече улына 14 яшь. Иҗат белән кызыксынып, төрле конференцияләрдә катнашып киләләр. Әниләренең язмаларына үз фикерләрен белдерәләр. Монда бик уңышлы ягы бар. Алар бу фәндә генә түгел, ә музей эшчәнлегендә дә яшьләр белән, үсмерләр белән ничек эшләргә, нинди яңа юнәлешләр бар. Гафу итегез, мин кайсы бер сүзләрне аларныкын аңламыйм да, алар миңа аны аңлатып, шул әдәбиятны ничек күрсәтергә мөмкин, шул юлларны үзләре дә сизмичәдер хәтта кайсы бер вакытта миңа юлын күрсәтәләр. 2021 елда Гүзәл Төхвәтова Тукайның мәҗмугаи әсәре китабын әзерләп чыгарды. Басманың кириллицада беренче дөнья күрүе, югыйсә анда шагыйрь халыкка калдырырга теләгән иҗатын үзе туплаган була. Күптән түгел Тукайның күңелле сәхифәләр китабын репринт вариантларын кулланып әзерләгән. Минем Казанда Тукай урыннарын җыеп туплап бер альбом рәвешендә чыгару теләге бар. Күп эш эшләнде. Ләкин әле тагын өйрәнәсе, ачыклайсы моментлар бар. Мәсәлән, без бүгенге көндә дә Тукайның Казанда 6 ел ярым яшәп, 7 ел дип әйтик инде, кечкенә чагында искә алсак, 7 елдан артык вакытын искә алсак, кайсы биналарда тукталганын төгәл эзеп әйтә алмыйбыз. Бу коточкыч бер караганда, минемчә. Һәр вакыт өйрәнүдә ул белемне йотлыгып ала. Икенче елын инде Казан федераль университетының бизнес югары мәктәбендә укый икән. Әнә шулай әкрен адымнар белән алга атлый, татар дөньясы үсешенә үз өлешен кертә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Ульяновский шәһәренең Киндяковка мәдәният сарае каршында эшләүче Нур татар халык театры төбәктәге иң яшь коллективларның берсе. Оешып эшли башлавына әле берничә ел гына булса да, нурлылар өлкәдә генә түгел, ил күләмендә узучы бик күп мәртәбәле театр бәйгеләрендә беренчелекне алды. Шушы көннәрдә генә Нур семберлеләргә яңа премьерасын тәкъдим итте. Тамашачылар арасында хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. Яшерен батырын түгел, соңгы елларда Ульяновскига гастрольләргә килүче Казан артистлары да тамаша залларын тутыра алмаган бер чорда Нур театрына билетлар бер-ике атна алдан сатылып бетә. Спектакльләрне дә бик оста сайлый белә бит. Бигрәк яратып йөрибез. Минем бөтен дусларым күбәүләп 11-12 кеше сразу киләбез без. Менә мин бу коллективны һәрбер спектакльне көтеп алабыз. Аларның уйнаганда үзең кереп уйнаган кебек уйныйсың. Шулкадәр яхшы уйныйлар артистларыбыз безнең. Нур театры спектакльләрен карарга шәһәрдә яшәүчеләр генә түгел, өлкә авыл районнарыннан да киләләр. Ара ерак дип тормаганнар, 160 чакрымдагы Инза шәһәреннән дә килүчеләр бар. Бөтен эшләребезне ташлап, менә шулай итеп спектакльгә килдек. Татар халкының спектакльләрен шулай күрәсебез килә, карасыбыз килә, сагындыра инде. Кайчан кайтты? Бер атна элек. Другом считается. Кайтканына бер атна, күзгә башка күренми. Ачуланма, дустым. Ни дисең, исән икәнеңне белмәдем. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахова җитәкләгән әлеге коллектив ел саен семберлеләргә ике премьера тәкъдим итә. Быел алар Данил Салиховның Язмыш әсәрен алганнар. Пьеса нәкъ менә бүгенге көн кадагына суга торган драма. Ул узган гасырның 70-80 елларында Афган сугышында катнашып, сукыраеп кайткан инвалид егетнең бүгенге тормышын чагылдыра. Әмир, синең тормышыңдагы иң бәхетле көнең нинди? Синең сукыр әтиеңә кияүгә чыккан көнем? Әни! Нәрсә ни? Нәрсә ни? Дәресләреңне әзерләдеңме? Өлгерәм. Бу спектакль аша без яшь буынга, яшь буынны туган илгә карата мәхәббәт уятып, патриотик тәрбия бирү иде безнең максат. Сүз дә юк, коллектив максатына ирешкән. Залдагы тамашачылар арасында яшьләр дә аз түгел, ә өлкән буынның күзләрендә яшь күренә. Артистлар да һәрберсе үз ролен эчтән аңлап, йөрәккә барып җитәрлек итеп уйныйлар. Бүгенге спектакль, конечно, авыр булды. Эчтәлеге белән авыр булды. Күргәнсез, сизгәнсез, күзләребездән тере яшьләр чыкты. Действительно, менә шушылай, ну, без бит инде тамашачыга аны бирергә тиеш, эчтәлеген аңлатып бирергә, ачып бирергә тиеш. Без уйлыйбыз, безне аңлаганнардыр диеп. Спектакльдәге Афганистаннан сукыр булып кайткан егет ролен коллективка беренче көннәрдән бирле йөрүче Мәүлүд Шәрәфетдинов уйнады. Рольгә кереп китүе башта авыррак булды, ну, соңыннан инде бик күп укыгач, мин моны эшләргә дип тырышкач, мин кереп киттем рольгә. Гомумән, бу көнне һәр артист та үз ролен җиренә җиткереп, образны ачып бирә алды. Чөнки әсәрдәге вакыйгаларның байтагын алар үз күзләре белән күреп, шул чорда яшәгән кешеләр. Бу спектакльдә ана роле бик авыр, тирән мәгънәле, чын ананың йөрәгеннән чыкканын күрсәтә белергә кирәк халыкка. Ничектер эчеңнән алып бирергә кирәк халыкка. Әсәрне тамашачы чын мәгънәсендә яратып, җылы кабул итте. Спектакль тәмамлангач та, алар артистларны аягүрә алкышлады. Чәчәкләр алып килгән күчтәнәчләрен сәхнәгә менгерде. Ә коллектив яңа елдан өлкә буйлап гастрольгә чыгачак. Аның беренчесе 28 гыйнварда Димитровград шәһәрендә булачак. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар программасын карыйсыз, алга таба безнең тапшыруыбызда. Әсәкәй районы Иске Мөмин авылы мәдәният йорты эшчәнлеге. 9 ел эшләгән дәвердә без балалар белән, хәзер ул балалар үсеп инде зур кешеләр булдылар, кем театрда эшләй, чыгып киттеләр. Ел саен катнашабыз Алтын көздә. Казанда Әпипә бөтен Россия үзешчән коллективларының татар халык биюе телевизион бәйгесе узды. Безнең өчен бәйрәм булды монда килүе, үзе килеп ял итүе, без балалар белән җыелып килдек, без вообще в шоке. Шул чаклы шатбыз, ул балалар бик шат вообще. Рәхмәт зур итеп оештыручыларга. Әсәкәй районы Иске Мөмин авылы мәдәни үзәге алдында куелган бурычларның берсе милли йолаларыбызны саклап калу, аларны бөтен тулылыгы белән халыкка җиткерү. Бәйрәмнәрдә гасырлардан килгән һәр йола заманча бизәкләр белән байытыла. Алар балачак хатирәләрен яңарта. Максаты да шундый бит. Иске Мөмин авылы мәдәният йорты каршында балалар өчен драма, җыр-бию түгәрәкләре дә эшләп килә. Бу проектлар балаларда сәнгатькә сәләтләрен үстерү нияте белән эшләнә. Тулырак итеп бу хакта Оренбурдан үз хәбәрчеләребез. Ахирәтләр, карагыз әле, нинди матур итеп кылъяулыклар чиктек бит, карагыз әле, нинди матур итеп. Урталарында басып торып, әйләнмиме башларым. Гөлфия Шәйморатова Иске Мөэмин авылы мәдәният йортында мөдир булып 2014 нче елдан хезмәт куя. Бу ханымның килүе белән авылның мәдәният өлкәсендәге казанышлары күзгә күренеп арта. Мәдәният йорты каршында 14 түгәрәк эшләп килә. Шуларның берсе Сандугач фольклор төркеме. Без алар белән бергәләп күп милли бәйрәмнәрдә катнашабыз. Менә бергәләп Игезәкләр коесын ачтык та шунда бөтен милли бәйрәмнәребезне уздырабыз. Карга боткасы, каз өмәләрен. Тукаебыз әйткәнчә, татар халкы хезмәт сөючән, җыр-моңга оста, җыр телле, иҗат итәргә сәләтле халык. Рамазановлар белән Җәлиловлар нәселеннән булган туганнар барысы да чигүчеләр. Чигүле киемнәре дә аларның хезмәт җимеше. Без район күләм Грани мастерства дигән клублар арасында фестиваль-конкурс игълан иттек. Халкым мирасы инде татар авылларына. Безнең максат иде шул авылларында калган борынгыдан гореф-гадәтләр, мөнәҗәтләр, җырлар, менә шуларны барладык. Болай килеп кенә чыкты инде. Елына Иске Мөэмин авылы һәвәскәрләре дистәдән артык зур тамаша күрсәтеп өлгерә. Әлеге исемлектә Оренбур өлкәсеннән тыш күрше өлкә авыллары да бар. Милли гореф-гадәтләрне алар өйрәнеп кенә калмый, ә сәхнәләштерә дә. Кенәле буйларында безнең кылмак үсә. Менә шуларны борынгылардан эзләп табып, без сәхнәләштердек кылмак өмәсен. Анда инде бу өмә күренеш белән Казанга барып икенче урын яулап кайттык. Авылда 300 дән артык кеше яши. Шул исәптән 30га якын мәктәп яшендәге бала. Иске Мөэмин авылы район үзәгеннән 30 чакрым тирәсе ераклыкта урнашкан. Авылны халык телендә Тамьян дип тә йөртәләр. Әсәкәйдә узган Алтын көз, Ак хисләр һәм Уңганбикә бәйгеләрендә тамьянлылар еш кына җиңүчеләр. Гөлфия Шәйморатова бүгенге көн белән генә яшәми. Киләчәк буыннарга гореф-гадәтләрне саклап калу безнең төп бурыч дип саный. 9 ел эшләгән дәвердә без балалар белән, хәзер ул балалар үсеп инде зур кешеләр булдылар, кем театрда эшли, чыгып киттеләр, ел саен катнашабыз Алтын көздә. Балаларга гореф-гадәтне онытмаска, саклап калырга, татар, үзебезнең ана телебезне, ата телебезне югалтмаска. Ярдәмчеләре дә, хезмәттәшләре дә, җитәкчеләре кебек сәхнәдә. Шулай булганда гына мәдәният тормышын, аның проблемаларын аңлау җиңелрәктер. Сандугач фольклор төркеменнән Руфия Касыймова өлкәнең Әбекәй Матуркай бәйгесендә җиңүче дип танылды. Сәхнә кешеләренә ихтирам ул гаиләдән килә. Әтиләре Сафиулла Аглиуллин клубта кино күрсәтүче булса, әниләре Рәбига билет сатучы була. 60 елдан артык бергә гомер итәләр. Ике малай, өч кыз үстерәләр. Кызларның зурысы Гөлфия. Рәбига апа Оренбурда оештырылган Әбекәй Матуркай бәйгесендә дә катнашып, бер номинациядә җиңү яулый. Гөлфия Шәйморатованың кызы Диана да сәхнәдә. Мин йырладым Күз нурым дигән йырны, чөнки ул миңа нык ошады. Мин музыка мәктәбен бетердем. Мәдәният йорты җитәкчесе Гөлфия Шәйморатова чишәсе проблемалар аз түгел. Ләкин аларның чишелеше саланың мәдәни өлешенә ямь өстәүче мәдәният йортының талантлы һәвәскәрләре булганда ул хәл ителер дигән ышаныч бар. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Казанның Чулпан мәдәният үзәгендә Әпипә бөтен Россия үзешчән коллективларының татар халык биюе телевизион бәйгесе узды. Әлеге чара Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Яңа гасыр телеканалы белән берлектә быел икенче тапкыр оештырылды. Бәйгедә катнашу өчен Татарстан Республикасы районнарыннан һәм Россия Федерациясенең 17 төбәгеннән 52 гариза кабул ителгән. 14 бию коллективы финалга чыга. Алар арасында кемнәр җиңүгә ирешә? Тантанадан безнең репортаж. Чулпан мәдәният үзәге гөрләп тора. Бер-бер артлы сәхнәдә бию коллективлары чыгыш ясый. Татар халык биюләрен шулкадәр оста башкаралар, болар барысы да профессионаллар ахры дигән уй килә. Чынлыкта юк, биючеләр үзешчәннәр. Алар Әпипә Бөтенроссия үзешчән коллективларының татар халык биюе телевизион бәйгесендә катнашып финалга чыккан. Быелгы бәйге аеруча шатлыклы, чөнки анда катнашучы коллективларның күпчелеге яшьләрдән тора. Димәк, халкыбызның сәнгатенә, мәдәниятенә кызыксыну бар. Кызлар, егетләр милли биюләребезне, ә алар аша гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны да күңеленә сеңдерә дигән сүз. Әлбәттә, бу Бөтендөнья татар конгрессының Мәдәният министрлыгы белән берлектә эшләнгән һәм быел без аны аерым Татарстан телевизион бәйге икәнлеген дә истә тотып, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе белән бергә уздырабыз. Ул ТНВ Татарстанда, ТНВ Планетада да аерым күрсәтеләчәк. Бу уңышлы проектларның берсе икәнлегенә безнең шигебез юк. Бу изге эш дәвамлы булыр. Финалга чыккан 14 коллективның чыгышларын профессиональ жюри бәяләде. Нәрсә әйтәсем килә, чыннан да, өмет бар мондый коллективларны күргәч, татар биюендә өмет бар. Аны үстерү өстендә, аны баету өстендә эшләү бик теләп бара дип әйтер идем. Чөнки әгәр дә мондый җитәкчеләр бар икән, мондый яшьтәге балаларны татар сәнгатенә, фольклор сәнгатенә тарта аласыз икән, сезгә бик зур дәрәҗә, бик зур бездән котлау, мактау сүзе. Әйе, бу яшьтә биюгә түгел әле гомумән, татар телен биюенә түгел әле гомумән биюгә кертергә авыр. Ә инде сездә күп коллективларда малайлар барлыкка килүе, унар, унбишәр малай булу, бу чыннан да аерым мактауга тиң. Һәр бәйгедәге кебек иң көткән һәм дулкынландыргыч мизгел сәхнәдә җиңүчеләрне игълан итәләр. Беренче дәрәҗә лауреаты Акбузат, Башкортстан! Башкортстан Республикасындагы Илеш районыннан килгән Акбузат халык биюе үрнәк ансамбле егетләре һәм кызлары җиңү шатлыгыннан алган кичерешләрен яшерми, җитәкчеләре дә. Без вообще не ожидали, вообще. Безнең өчен бәйрәм булды монда килүе, үзе килеп ял итүе, без балалар белән җыелып килдек, без вообще в шоке. Шул чаклы шатбыз, ул балалар бик шат вообще. Рәхмәт зур итеп оештыручыларга. Пермь өлкәсендә иҗат итүче Гүзәл Чулман бию ансамбле Татарстан халкына шактый таныш. Алар күп кенә чараларда катнашып, тамашачыга үз төбәкләрендә гомер итүче татарларның милли биюләрен күрсәтә. Бәйгедә дә чыгышлары игътибарсыз калмады. Гүзәл Чулман ансамбле Гран-прига ия булды. Яшьләргә рәхмәт, тырыштылар. Мин дә бик тырыштым. Составлар гел яңарып тора, бик авыр. Без инде күптән сәхнәдә, 11 ел сәхнәдә, беренче составлар белән бик биек дәрәҗәгә күтәрелеп, международный фестивальләргә йөрдек, бик күп илләр күрдек. Менә бу составлар инде хәзер яшь состав. Менә аларны да шундый биек дәрәҗәгә күтәрер өчен бик күп көч кирәк. Финалда җиңү яулаган барлык коллективлар һәм дипломантлар акчалата бүләкләргә ия булды. Энҗе Шәһетдинова, Татарлар, Казан. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Төрле милләт кешеләренең югары максатларга ирешүе өчен берләшүе, ватанпәрвәрлеге һәм ватанга булган мәхәббәте төрле тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле халык. Сау булыгыз.